Нижегородская? Я говорю, нет, я Нижегородская. Ишундай гуррланып әйтәм бит шулай. Поэтому, Ильдус, күп рәхмәтләр сезгә. Аллах Тәгаләнең рәхмәте яусын и от всем организаторам, потому что такое очень хорошее дело здесь. Я думаю, каждый год так будет, но вот без барабус. Дорога у нас такая, яндовище, вот сейчас плохая. Здесь есть администрация. Вот с этой сцены хочу сказать, чтобы вы почаще ездили в Уразовку, не гробили свои машины, пожалуйста, сделайте этот участок. Эцкюльден да яндовище. Меня кто-нибудь слышит? Администрация Краснооктябрьского района. Мы любим наш Краснооктябрьский район. Сделайте нам хорошую, достойную дорогу. Алла берсе. Рахмет, дуслар. Заслуженная артистка Российской Федерации, заслуженная артистка Республики Татарстан, Яндовища кызы Найля Фатехова. Выражаю вам искреннюю благодарность за организационную поддержку и активное участие при проведении данного фестиваля. Также ансамбль Медина. Так. Нурия Мухамеджанова. Нурия Мухамеджанова. Так. Рахмет. Бүләкләр безнең артистларыбызга. Рахмет. Драгоценные кольца. Алмаз Холдингтан. Рахмет. По-нашему, по-нижегородски. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, Найля әйтеп үтте бит инде менә монда безнең бүген тик Нижегородта туып үскән артистлар гына катнаша. Но әмма безнең бу концертта бер искәрмә бар, исключение бар. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак артистларыбызны безгә җибәрде Мәдәнә егете. Россияның атказанган артисты Илдар Шигапов. Ул җитәкләгән Тальян ансамблінің солистлары бүген бездә кунакта. Алар да үзләрен бездә Нижегород татарлары дип әйтәселәре киләдер. Әмма менә ничек җырларлар, без аларны кабул итәрбезме, юкмы? Ул сездән тора. Матур итеп кабул итсәгез, димәк аларны да үзебезнең мишәр дип санарга можем. Зөлфия Хабибуллаева. Татар халык ки сибелә чәчәк. İsənlərmisiniz dostlar? Bəyram bilin sizlə.